أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Әлхәмдүлилләһ, тагы шушы дәресебезгә җыелдык. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гамәлләр кылырга насыйп итсә иде. Шушы алган гыйлемнәребез белән. Менә әгәр уйлап карасак, бер сорау үз-үзебезгә шундый сорау бирик. Шушы хадисләрне узабыз бит инде. Менә узган хадис буенча мәсәлән. Ничек дип башланды теге хадис, узган хадис? Әгәр бер мөселман икенче бер мөселманның кайгысын, хәсрәтен җиңеләйтсә яки җиңеләйтергә ярдәм итсә, нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә шушы кешегә, шушы мөселманга Кыямәт көнендә ди, кыямәт көнендә кайгыларының ди берсен җиңеләйтергә ярдәм итәр ди. Җиңеләйтер ди шушы кешегә ди. Һәм менә без шушы хадистән нәрсәне аңлыйбыз? Һәм шундый сорау, үз-үзебезгә сорау бирик. Бу хәдисне үзләштергән диеп кемне әйтергә була, мәсәлән? Бу хәдисне үзләштергән кеше, освоить иткән кеше, әйме? Кемне санап була шушы хәдисне үзләштергән кеше диеп? Аны ятлаган кешенеме? Аны яхшылап сөйләп бирә торган кешенеме? Әйе, менә шушыны тормышка ашырган кешене, әйе бит? Менә шушы тормышка ашырган кеше, тормышта кулланган кеше шушы хадисне үзләштергән санала. Бәлки бер кеше моны ялт иттереп, Гарәпчәсенә хәтле яттан сөйләп бирергә мөмкин, шулай бит? Яттан сөйләп бирергә. Яки э, эчтәлеген сөйләп бирә. Анарга укытучы әйтә, субханалла, о, яхшы үзләштергәнсең ди. Яхшы укыгансың ди. Кая дәфтәреңне дә карыйм әле, тикшер, тикшерим әле ди, күчереп язган микән, өйрәнгән микән? Бу әлбәттә яхшы инде. Ләкин әгәр дә ул берәр вакыт э, менә шушы хадистә, узган хадистәге вакыйгалар тормышында килеп чыкса, бер мөселман, мәсәлән, ярдәмгә мохтаҗ булган вакытта ярдәм кулы сузмаса, бу хадисне өйрәнүнең мәгънәсе бармы? Бу хадиснең өйрәнүнең мәгънәсе булмый. Шуңа күрә гыйлем, алган гыйлем Ул яки безнең яклы булырга мөмкин, яки безгә каршы булырга мөмкин. Менә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Коръән ул ди, яки сиңа каршы дәлил ди, яки синең сине яклый торган дәлил ди. Коръән или выступает против тебя ди, или выступает за тебя. Яки сине яклый, яки сиңа каршы була ди. Сиңа каршы була кайчан? Аның белән укып, матур иттереп, тәҗвид белән укып, бәлки беренче урыннарны алырсың син Коръәнне укып. Мактарлар сине Коръән нинди матур тавышы, Коръән хәле күп ятлаган дип әйме. Ләкин шуның белән әгәр дә яшәмәсәң, бу Коръән сиңа каршы була. Менә без шушыны аңларга тиешлебез, иң мөһиме. Әгәр дә Коръәнне укып, кеше аның белән гамәл кылса, җаен туры китереп, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәргә бик нык тырышса, бу кеше Коръән белән гамәл кылучы була, хәтта ул тәҗвидне белмәсә дә. Хәтта ул Коръәнне укый белмәсә дә. Шулай түгелме? Коръәнне укый белмәсә дә, әгәр Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсә, ул Коръән укучы санала. Коръән укучы санала. Коръәнне чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең әмере дип, боерыгы дип ул аны кабул итә. Әгәр Коръәннән адәм баласы Аллаһ Тәгалә әйткән сүздә туктап, ләгалләһум ятәфәккәрун дип әйткәнен ишетсә, бәлки алар фикерләп, уйлап карарлар, уйлагыз, фикерләгез дигәнне ишеткәч, уйласа, фикерләсә, бу гамәл була. Аллаһ Тәгалә берәр кыйссаны сөйли, элек яшәгән кешеләр хакында. Ничек Аллаһ Тәгалә аларга гөнаһлары өчен җәза биргән. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фә'тәбиру я улил абсар" ди. Эй акыл ияләре, эй күзләре күрә торган кешеләр ди, теге йөрәк белән сизә торган кешеләр инде. Гыйбрәтләнегез дигәнне ишеткәч, шуны уйлап, әгәр гыйбрәтләнсә, нәрсә була? Бу кеше гамәл кылган була бу кеше. Менә шуңа күрә җәмәгать э, һәр вакытта менә без иң зур максатыбыз безнең шул булырга тиеш, Коръән белән гамәл кылу һәм пәйгамбәребезнең хадисләре белән гамәл кылу. Әгәр дә гыйлемең бар икән, син инде аны тырыш гамәлдә кулланырга, көндәлек тормышыңда кулланырга тырыш. Гыйлем алуыбызның максаты да шул. Белгәннән соң, шуның белән гамәл кылу, үз-үзеңә файда итү. Әгәр дә э, юк икән, э, бу гыйлемең синең нәрсә, я кәгазьдә кала, яки күңелдә генә калачак. Бүгенге хадис Аллаһ Тәгаләнең олы, зур, рәхимле, мәрхәмәтле зат булуы хакында. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шушындый олы, шушындый зур. Бу хадистә аны өйрәнгән, тыңлаган кешеләргә ул аңлашылачак инде, җәмәгать. Бу хадисне э, Ибн Аббас радияллаһу анһума, Габдуллаһ ибн Аббас пәйгамбәребез әйткәнчә, бу э, галимнәр әйткәнчә, ул бу өммәтнең иң галим кешесе. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең абзыйсының улы бу хадисне риваять кыла. Ган Расулиллахи саллаллаху алейхи ва сәлләм фима ярвихи ан раббихи табарака ва тааля. Бу хадисне Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм Раббысы Аллаһ Тәгаләдән риваять кыла. Бу хадисне Аллаһ Тәгаләдән риваять кыла. Ничек була ул? Ул, димәк, Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләрен пәйгамбәребез безгә җиткергән дигән сүз. Аңлашыламы? Ягъни бу хадис, менә галимнәр әйтәләр, бу хадис кудси, кудси, урысча священный хадис дип атала. Хадис кудси, ягъни Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләр булганга күрә. Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләр. Ләкин бу хадисне э, без намазда укый алмыйбыз, чөнки ул Коръән түгел. Чөнки Коръәнне Аллаһ Тәгалә саклармын дип вәгъдә иткән, ә Кодси хадисне саклармын дип вәгъдә итмәгән. Саклармын дип вәгъдә итмәгән, ләкин бу э, хадис кодсиләрнең бөтенесе дә сахих була алмый шулай ук. Бөтенесе дә сахих дигән сүз, достоверный дигән сүз түгел. Әгәр дә берәрсе сезгә хәзер любойыбыз бит инде теләсә кайсыбыз язып язып куя ала. Бу хадис кудси дип язып куйса, мәсәлән, аны ышанабызмыни? Шуңа күрә аның инде без карыйбыз цепочкасын карыйбыз. Ягъни чылбыры. Моны бит инде Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйткән. Пәйгамбәребез кемгә сөйләгән? Шушы кеше тапшыра, шушы кешене ишеткән кеше, аннары шушы кешедән кем ишеткән? Ягъни шуларның цепочкасы килә, шуның чылбыры килә. Аны инде хадис галимнәре тикшерәләр. Бу хадисне сөйләүче кешеләр арасында шушы чылбырда берәр нинди ышанычсыз, берәр нинди берәр вакыт ялган сөйләгән берәр кеше юкмы, хәтере начар булмаганмы, бөтенесен тикшерәләр. Ә бу хадис, җәмәгать, бу хадисне Бухари һәм Муслим риваять кыла. Бухари һәм Муслим риваять кылалар икесе дә. Бу хадиснең мөһре, мөһре, печать, сахих, достоверный. Нәрсә дип әйткән Аллаһ Тәгалә? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Инна Аллаһа катабал хасанати вәс-сайиат". Аллаһ Тәгалә ди, Яхшылыкларны да язды ди, яза, һәм начарлыкны да яза. Аллаһ Тәгалә яза. Ягъни ул яздырып бара. Яздырып бара. Аның фәрештәләре бар. Һәрбер кешенең ике фәрештәсе бар. Һәрбер кешенең ике фәрештәсе бар. Алар безнең яныбыздан калмыйлар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ма ялфизу мин каулин илля ләдәйһи ракибун атид" ди. Һәр вакытта ди уяу торучы, сизгер, менә шушындый югары сыйфатлы бөтен тавышны ишетеп тора торган, мәсәлән, диктофон. Әй бит, диктофонны куясың да яздыра, яздырып бара. Ә бу җәмәгать, фәрештәләр безнең яныбызда бөтен сөйләгәннәребезне, бөтен эшләгәннәребезне язып баралар. Яхшылык эшләсәң дә һәм начарлык эшләсәң дә. Уң якта бар фәрештәбез һәм бар сул якта фәрештәбез. Ләкин җәмәгать, менә бу язу Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән әйме, берсе икенчесеннән аерыла. Аллаһы Тәгалә яхшылык эшләгән бәндәнең яхшылыгын бер төрле яза, эшләгән начарлыгын икенче төрле яза. Үзенең рәхмәте белән. Алга таба аңларбыз моны иншалла. Ләкин бөтенесе дә язылып барыла. Менә без бик сирәк кеше бит китап яза бит инде, әйме? Ләкин дөньядагы бөтен кешеләр китап язалар. Бөтен кеше, менә сезнең барыгыз да китап яза. Мин дә китап язам, сез дә китап язасыз. Дөресрәге, без әйтеп барабыз, менә моны яз, менә моны яз дип әйтеп. Һәм кыямәт көнендә шушы язылган китапларыбызны, китапларыбызны безгә китереп бирәләр дә әй әйтәләр. Укы дип әйтәләр. Үзебезнең китабыбыз. Авторы без. Шуңа күрә без алдагы хадисләрдә уздык инде, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди? Әгәр берәү Аллаһка ышанса һәм ахирәт көненә ышанса, хәерле булган, яхшы булган сүзләрне сөйләсен ди. Таба алмаса яхшы сүз, дәшмәсен ди. Ул бит җәмәгать язылып бара дигән сүз. Гамәлең дә языла. Бусы тел гамәле, сүз. Аннары соң тән гамәле бар. Аларны да яза Аллаһ Тәгалә. Кыямәт көнендә шушы китап тапшырыла безгә. Һәм укырга куша Аллаһ Тәгалә. Икра китабак кафа би нәфсика ал-яума алейка хасиба. Аллаһ Тәгалә әйтә, «Э, укы китабыңны ди, хисап йөзеннән ди, хис, хисап йөзеннән. Синең ди шушы китабың җитә ди. Хисап отчет бирер өчен менә шушы җитә ди. Кеше укый башлый. Менә Кыямәт көнендә кешеләр күп. Аллаһ Тәгалә укырга куша. Ә бит хурлыкка калырга мөмкинсең шунда. Менә мәсәлән, гади генә мисал, мәктәптә укытучылар куйдылар сиңа бишле. Яки икенче көнне куйдылар икеле. Кайсы өчен син шатланасың? Һәм кайсысын син күрсәтәсең килә тизрәк әтиеңә, әниеңә кайтып? Бишле булса күрсәтәсең килә бит инде, әй бит. Ә икеле булса сорасаң да бирмисең. Әй, каядыр куйган идем шунда, не тапкач бирермен, каядыр үзем дә таба алмыйм. Төрле-төрле хәйлә. Хәйлә кыямәт көнендә була алмый. Менә без шуны уйларга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә әйтә, укы ди. Һәм шул вакытта син язылган изгелекләреңне шатланып укысаң, анда бит гел изгелек кенә түгел бит инде. Начарлыкларыңа хәзер килеп җитсәң, тап булсаң, шушы вакытта тавышың әкренәя синең хәзер. Кычкырып укый алмыйсың. Ә изгелекләре ташып тора торган, зур изгелекләр кылган кеше нәрсә дип әйтә? Һә уму һә уму кырау китабия. Бөтен кешегә әйтә икән, укыгыз минем китабымны, карагыз минем нинди китап. Шуңа күрә җәмәгать менә һәрбер кеше, һәрбер кеше һәр көнне китабына яхшы әйберләр язырга тиеш. Менә дөньяда бит инде язасың да, карандаш белән язсаң, бетергече бараймы? Бетерергә тырыш начарлыгыңны. Хәтта паста белән язган очракта да ниләре бар, теге штрих тотып бетерә торган, әйме? Аллаһ Тәгалә дә андый мөмкинчелекләрне биргән. Нәрсә ул? Ул тәүбә, тәүбә истигъфар. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, кыямәт көнендә ди, Кешенең иң зур шатлыгы, китабында тәүбә истигъфарларның күп булуы шатландырыр, ди. Гөнаһсыз адәм булмый инде ул, анда син гел изгелекләрне укый алмыйсың. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһларыңны гафу итеп, шушы гафу итүләрең өчен изгелекләр язган булса, бу сине шатландыра. Шуңа күрә гел әстәгъфируллаһ дип әйтәбез. Хәтта без намаз укыганнан соң да Намаз укып ике якка сәлам биргәннән соң, шунда ук әйтәбез өч тапкыр Әстәгъфируллаһ дип. Аллаһыдан гафу сорыйм дип әйтәбез өч тапкыр. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Ни өчен? Намаз эчендә дә безнең кимчелекләребез бар. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә язды ди, Изгелекләрне хәсәнәт, хәсәнәт ул изгелек, яхшылыклар, вәссәйиәт алар начарлыклар, начарлыклар. Тел белән дә ул начар сүзләр әйтеп була, һәм үзеңнең тәнең белән дә начарлыклар эшләп була. Физически эшләп була. Болар барысы да языла. Сумма бәйяна залик. Аннары ди шушыларны аңлатты ди. Хәзер аңлатты. Ничек нәрсәне аңлатты? Ничек язылганлыгын аңлатты ди. Аллаһ Тәгалә ничек язылганлыгын аңлаткан. Әйткәнемчә, бер төрле язылмый барысы да. Менә игътибар хәзер. Фәмән һәммә бихәсәнәтин. Фәмән һәммә бихәсәнәтин. Әгәр дә бер кеше яхшылыкны эшләргә уйласа, һәммә дигән сүз инде җәмәгать әйтергә була ниятләде дип, Яки кызыкты берәр нәрсәне эшләргә. Кызыкты. Менә бу иң дөрес э, тәрҗемә инде, якынрак. Һәммә. Әгәр дә бер кеше яхшылыкны эшләргә ди, кызыкса ди, фәләм ягъмәлһә, ләкин аны кызыга, ләкин эшләми. Ягъни ничек эшләми? Эшли алмый. Эшли алмый. Шул вакытта кәтәбәһәллаһу гиндәһу хәсәнәтән камилә. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә шушы кешегә тутырып камил рәвештә совершенный совершенный бер изгелек яза ди. Бер изгелек яза. Эшләргә кызыкты, ләкин эшли алмады. Эшли алмады. Нәрсәдер килеп чыкты. Кызыкты, эшли алмады. Аллаһы Тәгалә нәрсә эшләмәгәнне, эшләмәгәне э, эшләмәсә дә, эшләмәгән, ләкин кызыгып эшли алмаган гамәле өчен бер изгелек яза, тутырып. Игътибар итегез, җәмәгать. Кәтәбәһаллаһ, кәтәбәһаллаһу гиндәһу үзенең янында ди, ягъни үзенең янында хөрмәт итеп әйтә шушы үзенең ризалыгы өчен бер кеше ниятләсә, кызыкса бер эшне эшләргә, ләкин эшли алмаса, Аллаһ Тәгалә анарга яза бер изгелекне. Эшләмәгән. Эшләмәгән өчен яза. Эшләмәгән. Ләкин эшләргә теләде. Димәк, без моннан аңлыйбыз, әгәр дә бер кешенең нияте изге булса, һәм ул аны эшли алмаса да, анарга барыбер әҗер языла. Күпме? Бер әҗер языла барыбер. Эшләмәгән өчен, эшләмәгән, эшләмәсә дә, эшли алмаган эше өчен Аллаһ Тәгалә изгелек яза. Бу Аллаһ Тәгаләнең нәрсә? Рәхмәте бу. Ва ин һәммә биһа фәгамиләһә кәтәбәһә Аллаһу индәһу ашара хәсәнәт. Әгәр дә бер кеше кызыкса бер эшне эшләргә, изге эшне эшләргә инде, һәм ул аны эшләсә ди аннарысын кызыкканнан соң, Аллаһы Тәгалә анарга ун изгелек языр ди. И унны яза. Димәк, синең кулларың белән эшли торган гамәлләреңнең әҗре, савабы ничәдән башлана? Уннан башлана. Уннан. Бер изгелек кайчан була ул, җәмәгать? Теләгә, теләп тә эшли алмасаң. Теләп эшли алмасаң. Ягъни телисең дә, юк, аннары уйлыйсың, эшләмим дип түгел. Эшли алмыйсың, дөрес аңларга кирәк. Аңлашыламы, юкмы? Бер кеше кызыкты садака бирергә. Садака бирергә кызыкты, ләкин карый акчасы бетеп киткән. Димәк, акчаны бирә алмый бит инде хәзер, садака бирә алмый, шулай бит? Монарга Аллаһ Тәгалә садака биргәннең әҗерен яза. Эшли алмады. Ләкин әгәр бер кеше эшләргә теләде, ләкин бераздан уйлый. Юк, нәрсәгә кирәксең әле? Миннән башка да изгелек эшләүчеләр булыр әле, дип уйлый да кире уйлый. Передумывает. Монарга изгелек буламы? Юк, булмый анарга. Димәк, изгелекне уйлап, изгелекне эшләргә теләп, эшли алмаган кешегә бер изгелек языла. Әгәр дә инде уйлаганнан соң эшләсә, анарга 10 сәвап языла. Аллаһ Тәгалә менә шушы изгелекләрнең барсына да уннан башлый. Иң әзе ун. Әл-хасанату би'ашри әмсалиһа. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман җа'а бил хасанати фалаху ашру әмсалиһа". Әгәр бер кеше ди бер изгелекне, бер яхшылыкны эшләсә, анарга ун изгелек ди. Ва ман җа'а бисәйиати фала юҗза илля мислаһа. Әгәр бер кеше начарлык эшләсә ди, Коръәндә әйтә Аллаһ Тәгалә, анарга ди бер генә ди, бер генә начарлык языла ди, гөнаһ языла. Димәк, бу хәдистән без нәрсәне аңладык? Әгәр дә бер кеше изгелекне эшләргә теләп эшли алмаса, Аллаһ Тәгалә анарга бер әҗер яза, бер сәвап, бер изгелек. Әгәр дә уйлап, аннары эшләсә, 10 әҗер сәвап яза. Әгәр бер кеше Коръәннән бер хәреф укыса, анарга хәреф саен бер сәвапмы, юкмы? Ун сәвап. Һәрбер хәреф саен ун сәвап. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, мин әйтмим ди, әлиф, ләм, мим дип укыган өчен ун сәвап дип әйтеп ди. Әлифкә ун сәвап, ләмгә ун сәвап, мимгә 10 сәвап ди. Әгәр бер кеше әлиф ләм мим дип укыса, 30 сәвап анарга. 30. Синең баллы накапливаются. Күзгә күренми бал. Җыелып бара. Синең сандыгыңда, банкта җыелып бара. Аллаһ Тәгалә арттыра процентларны. Безгә бит Аллаһ Тәгалә харам кылды процентларны. Процентлар күтәрергә ярамый бит. Процент харам, тыелган. Ә менә Аллаһ Тәгалә өчен ул хәләл. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва юрбис садакат ди. Сезнең садакаларыгызны ди арттыра ди. Садакаларны арттыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Инналлаһа яхузу садакат сумма аннан соң ди арттыра ди. Сез ди берәр берәрегез ди бозауны ябып симерткән шикелле ди. Анда той дип килә инде, той атның. Барыбер бит инде. Аша, ябып, ашатып симертәсең. Шуны кечкенә генә була бозау, ул үсә беренче центнерлы үгез булганчыга хәтле. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең садакагызны ала ди, кечкенә генә булса да. Аннары соң Аллаһ Тәгалә аны үстерә ди, арттыра. Бу Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә гыйлем алган кеше менә шуңарга кызыгырга тиеш. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтте? Әгәр дә ди бер кеше өендә намаз укыса, бер ир-ат анарга Бер сәвап бит инде. Мәчеткә килсә күпме диде, җәмәгать белән укыса 27 ди. Менә гаҗәп кайбер ир-атлар анарга кызыкмыйлар. Кайбер ир-атлар кызыкмый анарга. Ни өчен? Ул иманның зәгыйфьлегеннән бит инде. Аллаһ Тәгалә анарга бер урынына 27-не бирәм ди. Бер урынына 27-не бирәм ди. Ә ул кызыкмый. Чөнки ахирәт көнендә бит анарга күпме булыша бит инде хәзер ул әҗер саваплар. Анда бит үлчәү куела хәзер, үлчәү. Синең үлчәү, кайсы үлчәү авыр, авыррак була? Изгелегеңме әллә гөнаһларың? Шуңа күрә бөтен тырышлыгын куярга тиешле кеше әҗер савапларны кәсеп итәргә. Ун савап язды ди. Илә сәб'a миәти ды'фин ди. Уннан алып 700-гә кадәр ди тапкырлый Аллаһ Тәгалә. Изгелекне уннан башлана 700-гә кадәр. Мәсәлән, хәзер син бирдең Әйтик, бер сум акча мохтаҗ урыннарга, мохтаҗ урынга бер сум. Аллаһ Тәгалә аны тапкырлый, мөмкин тапкырларга, ул инде унга тапкырлана, 700-гә хәтле тапкырларга мөмкин. Синең бер сум биргән садакаң 700 сум биргән садакага исәп, исәпләнә, хисаплана. Әгәр бер меңне бирсәң, 700 гә хәтле булса, син биргән буласың 700 мең сум садака. Моны кем, моны Аллаһ Тәгаләдән башка беркем дә эшләми. Кем өчен Аллаһ Тәгалә шушы мөмкинчелекләрне биргән адәм баласы өчен? Ул Аллаһ Тәгаләгә кирәкми. 700 гә хәтта арттыра ди. Илә адаафин кәсира. Әле шуның белән беттеме? Юк, бетмәде. Илә адаафин кәсира. Әле ди 700 дән аннарысын ди. Тагын бик күпкә тапкырлап арттырырга мөмкин Аллаһ Тәгалә. Үзе теләгән кадәр. Мәсәлән, сез нинди гамәлләрне беләсез? Аллаһ Тәгалә кайбер гамәлләргә бәя куймаган бөтенләй. Мәсәлән, 27 савап дигән әй бит. 10 савап, 700, 700-дән артык дигән әйме? Ә, нинди гамәлләргә Аллаһ Тәгалә бәя куймый? Үзе генә Үзе генә белә һәм үзе генә аннарысын бүләк бирә шушыларга. Ураза тотучыларга. Пәйгамбәребез нәрсә саллаллаһу алейхи вәсәлләм Аллаһ Тәгалә әйтте ди, Һәрбер гамәле адәм баласының үзенә, ләкин ураза тоту гына ди, ураза тотудан кала ди. Ураза тоткан өчен ди үзем генә бирәм ди. Билгеләмәгән даже. Ураза тоткан өчен исәпсез-хисапсыз иттереп бирә. Һәм шулай ук сабыр итүчеләргә. Ә уразада сабыр итү дә бар. Уразада сабыр итү бар. Сабырлыксыз булмый бит инде. Димәк, әгәр дә син сабыр итәсең икән, нәрсәгә дә булса, тормышның авырлыгына, гыйбадәтнең мәшәкатьле булуына, харамнардан тыелган вакытта, әгәр сабыр итәсең икән, сабырлык кирәк. Кызыктыра, мәсәлән, ниндидер булса харам әйбер, нәфесең котыра сине. Син аны тыясың, сабыр итү. Монарга да Аллаһ Тәгалә исәпсез-хисапсыз иттереп бирәм ди. Димәк, уннан башлана, 700 гә кадәр, ә 700 дән соң инде без белмибез аннары. Аллаһ Тәгалә шулай арттыра. 700 дигән сүз э, бармы Коръәндә? Аллаһ Тәгалә әйтә Бакара сүрәсендә. Әгәр дә ди сез ди Аллаһ Тәгалә ризалык өчен Аллаһ юлында садака бирсәгез ди, мисал итеп китерә, мәсәлүлләзина юнфикуна әмваләһум фи сәбилиллаһи кәмәсәли хаббатин. Бер орлык шикелле ди, Аллаһ юлында садака биргән кешеләрнең мисалы ди. Бер орлыкны җиргә утыртасың, бодай. Ул үсеп чыга ди, һәм анда ди җиде башак ди. Җиде башак. Һәрбер башагында 100 бөртек ди. Бер бөртекне утырттың, шушы бер бөртектән чыкты җиде башак, һәрбер башакта 100 бөртек ди. Ничә булды? 700. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Валлаһу юдаифу лиман яша". Аллаһ Тәгалә аннарысын ди теләгән бәндәсенә ди, анардан да күбрәк арттыра ди. Шуның өчен әгәр садака бирә икән кеше, ул беренчедән аны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен үзе өчен бирә, һәм ул аның үзенә кире әйләнеп кайта. Ул аның бәрәкәте дөньяда да әйләнеп кайта һәм ахирәттә дә кала. Садака бирү малны киметми, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин шайтан килә дә әйтә, садака бирергә теләгән вакытта килә дә әйтә, моны бирсәң үзеңә әзрәк кала бит инде, ди. Синең ди үзең бар, гаиләң бар, балаларың бар ди, тегесе бар, бусы бар ди. Шайтан сине куркыта. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Әш-шайтану яидукумул факра ва я'мурукум бил фахша. Шайтан сезгә сезне ди фәкыйрьлек белән куркыта ди. Балалар дөньяга килгән вакытта да куркыта фәкыйрьлек белән, акча белән генә түгел. Нәрсә диләр? Берәр бала э, табарга җыенсаң, әйдә тагы берне табыгыз инде, балаларны күбәйтегез инде, арттырыгыз инде, э, мөселманнар артыр иде э, дисәң инде, нәрсә диләр? Хәерче арттыра, арттырасым юк әле ди. Бу хәзер Хәзер нәрсә инде бу? Аллаһ Тәгаләгә э, Аллаһ Тәгаләнең ризык бирүче икәнлегенә ышанучымы инде ул, юкмы? Ул үзем табам дип уйлый. Аллаһ Тәгалә биргәнгә ышанып бетми дигән сүз. Таянмый, хәер чарттырмыйм ди. Аны укытасы бар, аны кеше итәсе бар, аны аякка бастырасы бар. Ризык ди аның үзе белән ди дөньяга килә ди. Аллаһ Тәгалә. Ризык үзе белән килә ди. Менә җәмәгать сөйләшеп утырдык бит инде. Авыру бала дөньяга киләме? Авыру бала. Аллаһ Тәгалә сау сәламәт бала белән авыру баланы карагыз ди, нинди аермасы ди. Сау сәламәт бала бирә дә Аллаһ Тәгалә. Ул үзен үзе карый. Рәхәтләнеп Аллаһы Тәгалә биргән ризык белән тәрбияләнә ул. Ә авыру булса, карагыз анарга күпме мәшәкать, күпме акча кирәк, әй бит. Миллионлаган. Гомер буе йөртәләр шул баланы карап. Шуңа күрә, җәмәгать, исән бала ул үзенең ризыгы белән дөньяга килә. Ә авыру бала, авыру бала, Аллаһы Тәгалә сиңа кара ди, үзем карыйм дип әйткән идең ди. Менә карап кара әле ди. Менә Аллаһ Тәгалә биргән ул җәмәгать саулык, сәламәтлек. Ул шундый зур нигъмәт булып тора. Шуңа күрә э, бу мәсьәләдә дә э, Аллаһ Тәгаләгә таянырга кирәк, тәвәккәл кылырга кирәк. Шайтан димәк хәерчелек белән куркыта. Аллаһ Тәгалә нәрсә? Аның артыннан ди арттырып бирәм ди. Аның артыннан кайтарам ди. Бусы булды җәмәгать изгелекнең икенчесе. Аннан соң э, бу өченче төркемгә күчәбез. Хәзер инде начарлык эшләүче кешегә. Беренчесе, Ва ин һәммә бисәйиәтин фәләм ягъмәлһә кәтәбәһә Аллаһу гыйндәһу хәсәнәтән камилә. Әгәр дә бер кеше начарлык эшләргә уйлады хәзер, ләкин эшләмәде. Ягъни әйтик инде уеннан кире кайтты, передумал. Бер кеше уйлады, мәсәлән, тәмәке тартыйм әле дип, яки аракы эчим әле дип, яки зина кылыйм әле дип, Алла сакласын. Яки урлыйм әле, бу кеше күрмәгән вакытта, моның беркем дә күрми, дип уйлады, ләкин уеннан кире кайтты. Нинди сәбәп белән кире кайта уеннан? Аллаһ Тәгаләне искә ала да, моның өчен җавап бирәсе бар бит әле, ди, тукта әле, ди. Тартмыйм, ди, аракы эчмим, ди, һәм э, зина кылмыйм, ди, Аллаһдан куркам, ди, һәм туктады. Бу кешегә нәрсә яза Аллаһ Тәгалә? Хәсәнәтән кәмилә. Тутырып бер изгелек яза. Тутырып бер изгелек яза. Эшләргә теләде гөнаһны, аннары ул уеннан кире кайтты. Дөрес аңларга кирәк. Теге не получилось түгел. Әгәр дә эшләргә теләде дә, килеп чыкмый. Бу кешегә изгелек языламы? Мәсәлән, бер кеше хәзер тәмәке тартырга теләде, Э, бир әле мин тартып карыйм әле ди, бир әле ди. Теге кеше кесәсенә тыгыла, карый, тәмәкесе юк. Теге бу кешегә э, бу кеше тәмәке тарта алмады бит инде хәзер. Бу кешегә әҗер языламы, юкмы? Язылмый, чөнки ул аны ниятләмәде. Теге кеше бирсә тарта иде ул аны. Яки барыйм әле ди аракыга ди, кибеткә чыгып китте, кибет бикле. Аракыны ала алмыйча кайтты. Бу кеше аракы эчмәде бит инде хәзер. Әҗер савап буламы? Юк, чөнки ул аны теләмәде. Кибет ачык булса алып кайта иде ул аны. Ләкин кибеткә барган вакытта хәзер берсе очрады да, кая барганын сорады да, әйтеп бирде дә, теге кеше вәгазьләде дә, куркытты да Аллаһ газабы белән, әй бит. Ул кеше кире уйлады. Кире борылып кайтып китте. Менә шул вакытта әҗер савап була. Бер әҗер савап. Эшләмәгән гөнаһысына Аллаһ Тәгалә эшләмәгәнгә күрә Аллаһ Тәгалә анарга бирә бер изгелекне. Бер яхшылык яза. Ва ин һәммә биһа фәгамиләһә кәтәбәһә Аллаһу сәйиәтән вахидә. Әгәр бер кеше гөнаһ эшләргә кызыкса һәм шуны кызыгып эшләсә, ди, Аллаһы Тәгалә анарга бер гөнаһ языр, ди. Берне генә. Унны да түгел, 700-не дә түгел. Һәм Анарга бер генә гөнаһ языла аның өчен. Бер гөнаһ, бер генә гөнаһ дип әйтеп, әйтеп, әле кечерәйтеп әйтү түгел инде ул җәмәгать, ләкин Аллаһ Тәгалә берне генә яза анарга. Изгелекләр өчен арттыра, ләкин гөнаһлар өчен арттырмый. Әле эшләргә теләп эшләмәгән өчен эшләмәгән өчен изгелек яза, эшләргә теләгән теләп, аннары соң эшләсә, берне яза, бер гөнаһ. Әле анда да җәмәгать эшләгәннән соң, Пәйгамбәребезнең хәдисендә килә, сахих хәдистә килә, уң яктагысы, уң яктагы фәрештә бит инде изгелекләрне яза, сул яктагысы начарлыкларыбызны яза. Шушы уң яктагы фәрештә Аллаһ Тәгаләнең, әлбәттә, рөхсәте белән сул яктагыга әйтә, язмыйча тор дип. Билгеле бер шушындый бер вакыт бар, 6 сәгать, 6 сәгать дип әйтелә инде ул, 6 сәгать. Күпмедер бер вакыт, шушы вакыт эчендә шушы кеше гөнаһысын аңлап, тәүбәгә килсә, анарга Аллаһы Тәгалә бер изгелек яза. Ул кеше эшләгән гөнаһ эшләгән бит инде. Тәүбәсе өчен җәмәгать бер изгелек яза. Тәүбәсе өчен. Шуны онытмаска кирәк, адәм баласы, җәмәгать ул зәгыйфь, ул фәрештә түгел, ләкин Аллаһ Тәгалә анарга мөмкинчелекләр биргән тәүбә итәргә. Гафу сорарга. Менә бу хәдистән без аңларга тиешлебез Аллаһ Тәгаләнең безгә карата нинди мәрхәмәтле булганлыгын. Нинди Аллаһ Тәгаләнең олы рәхмәте. Эшләмәгән изгелегең эшләргә теләп тә эшли алмаган изгелегең өчен бер изгелек, теләп аннары эшләсәң ун изгелек, уннан 700гә кадәр, 700дән үзе теләгәнгә кадәр. Гөнаһны эшләп, э, эшләргә теләп тә аннарысын киредән кире уйлаган кешегә бер изгелек языла. Әгәр дә гөнаһны эшләргә теләп, аннарысын гөнаһ эшләсәң, Аллаһ Тәгалә анарга берне генә, әле анда да фәрештәләрне көттереп кенә, тәүбә итүен өмет итеп кенә, әле, димәк, шушылай гына берне генә яза, бер генә гөнаһны. Без монардан, җәмәгать, гыйбрәтләр алырга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә безне дөньяга, димәк, безне газаплар өчен, җәһәннәмгә керсеннәр өчен дип түгел, ә бәлки безне Аллаһ Тәгалә җәннәткә керсеннәр өчен дип яралткан. Һәм шуның өчен Аллаһ Тәгалә бөтен мөмкинчелекне биргән безгә. Җәннәткә керсеннәр дип. Менә без бу хәдистән аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә ничек дип әйтергә, бөтен көчен куя, бөтен мөмкинлекне биргән дип әйтергә кирәк инде, җәннәткә керсеннәр дип. Бөтен юлларны ачкан. Шулай бит? Ләкин адәм баласы барыбер изгелекләрне әзрәк эшләп, гөнаһка чумып яши. Гөнаһларны эшләп яши. Ә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә китереп, үлчәүләрне китереп куйгач, кечкенә генә бер горчица орлыгы хәтле генә булса да, ди, ул аны Аллаһ Тәгалә аны китереп куя каршысына. Менә бу синең изгелегең дип. Кечкенә генә изгелек инде бу. Моны куеп тормыйбыз инде дими. Менә Локман сүрәсендә Локман хаким нәрсә дип әйтә? Я бунайя, иннаһа ин таку мисқала хаббати мин хардалин, фатакун фи сахратин ау фи самавати ау фил арди яти биха Аллаһ, инналлаһа латифун хабир. Эй улыкаем ди, Локман хаким әйтә. Эй улыкаем ди. Улын әйтә. Әгәр дә ди, бер горчица хәтле генә булса да ди, бер ди изгелегең булса ди, Ул, ди, изгелегең таш эчендә булсын, ди, таш эчендә. Ташның бит инде аның ишеге тәрәзәсе юк, шулай бит? Таш эчендә булсын, ди. Яки, ди ул, ул нинди әйбер турында, нинди размер турында сүз бара? Горчица орлыгы хәтле изгелек. Яки күктә булсын, очсыз-кырыйсыз күктә, ул югала бит инде бөтенләй. Яки җирдә булсын, ди. Яэти биһа Аллаһ, кыямәт көнендә шул горчица орлыгы хәтле генә кечкенә булган изгелегеңне алып килә, ди. Менә бу синең изгелегең, бәндәм, дип әйтеп. Инна Аллаһ ла язлиму мискаля зарра. Бер зәррә кадәрле дә, бер тузан бөртеге хәтле дә Аллаһ Тәгалә кешене рәнҗетми. Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге шундый зур. Гаделлеге шушындый көчле. Аллаһ Тәгалә кешегә бернинди дә явызлык теләми, җәмәгать. Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы өйрәнгән хадисләребездән һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алып, Аллаһ Тәгаләнең олы рәхмәтле зат икәнлеген танып, шушыларга кызыгып, изге гамәлләрне булдыра алган хәтле үтәп гамәл кылып яшәргә Аллаһы Раббыбыз насыйп итсә иде. Бу хәдисне инде язгансыздыр, Бухари һәм Муслим үзләренең хәдисләренең җыентыгында китерәләр. Аллаһы Раббыбыз киләсе дәресләрдә шушылай очрашырга, шулай гыйлем алып, таратып, яшәүләребезне насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.